По Республике Татарстан за последнюю неделю в среднем ежедневный рост количества заболевших составляет 15,2%. Коронавирус юктыручыларның 5-се ауыр хәлдә. Олар РКБ, Йогышлы аурулар хастаханәсе һәм Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсендә ята. Республикада вазгыять катлаулана калса дип, сәламәтлек саклау тармагы өстәмә чаралар күрә. До 52%. Хәзергә республикада 12 госпиталь әзер. Бу 1000 ярымга якын урын. Кирәк булса 3000 кешене яткырырлык урыннар бар. Шунда искертергә кирәк, юктыручыларның 30-50%-ында шир бернинди билгеләрсез уза. Ауруларны дәвалау өчен Татарстанда 44 мең медицина хезмәткәре әзерләнгән. Әмма инде алар арасында да вирус юктыручылар бар. Андыйлар 3 кеше. Шуларның берсе Биектау үзәк хастаханәсендә. Мы проверили всех сотрудников. Ауру юктырган хезмәткәр Чехиядә яшәүче кызы белән аралашкан булган. Хәзер ул дәвалана, хәле канәгатьләнерлек. Үзәк хастаханәнең бөтен белгечләрен коронавируска тикшердек. Анализлары расланмады. Чит ил кешесе белән элемтәдә булганнан соң эшкә чыгу очрагы буенча тикшерү бара. Җавапсызлыкка килгәндә туристлар турында сүз кузгаттылар. Иртәгә Казанга Таиландтан 100дән артык Россия туристы кайтачак. Башкортстаннан булучылар Уфага китә. Калганнары бездә карантинда булачак. Они подвергают риску не только себя. Алар үзләрен генә түгел, туганнарын да, якыннарын да, республика халкын да куркыныч астына куя. Алар Россиянең төрле төбәкләреннән якындагы 2 атнаны Ливадия санаториенда уздырачаклар. Бүген республика шартлыча 5 округка бүленгән. Үзәкләре Казан, Яршаллы, Түбәнкама, Әлмәт һәм Чистайда. Әгәр дә шул зонадагы кеше авырып китә икән, аны әлеге хастаханәләргә китерәчәкләр. Анда табиблар да, ИВЛ җиһазлары да бар. Моннан тыш Татарстанда апрель ахырында коронавируска каршы иммунитет тесты барлыкка килергә тиеш. Республика кан үзәгендә инде кан алып плазма җыя башлаганнар. Плазманы антитәнчекләргә тикшерәчәкләр. Аларын исә вирусны йоктырган кешене дәвалаганда файдаланып булачак. Татарстан коронавирус таралуның иң югары ноктасына җитмәгән әле. Аның төгәл вакытын киләсе 2-3 атна хәл итәчәк, диде министр. Әлегә исә халыкны өйдә генә утырырга һәм кирәкмәгән элемтәләрне шикләргә өндәде. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.